Жанлы гараж қабызылды. Ілігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә келген. Яғни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Бірінші үтуші. Әйдә, тизрәк инде, тизрәк дип. Нәрсәсең бу? Тимми уңгарак. Хәзер сугарак. Сикер. Бик катлаулы дәрәҗә. Аның белән бер атна интегәм инде. Вакытында сикерергә генә кирәк. Ай, джойстик бармый. Нәрсә булды соң бу? Әйдә, тагын әйдә. Экстрим! Мондыйны күргәнем юк иде. Ого, гаражда яңа уенчык. Әллә уенчык түгелме? Мин сәяхәтче мобиль телефон. Бер урында торырга күнекмәгән, башлап юл салучы. Гел вакытында сикерәм. Менә бит, Экстрим! Минсез генә киттек! Ого, менә бу дәрәҗә. Ә син 700. Рәхмәт. Мин үз эшемнең остасы. Һәм беләсезме? Күңелсез булып китте. Әйдәгез тикшерәбез. Мин бар дөньяны әйләндем. Күрмәгәнем калмады. Яңа үрләр яулыйсым килә. Инженерикслар, күрмәгәне калмаган. Ничек булышырга? Хәтерен чистартыйк та шуның белән шул. Яңадан күргәндәй булыр. Әгәр ул сәяхәтләр турында блог алып барса, смартфонга әйләндерик, видео төшерә башлар. Смартфон? Кызыклы яңгырый. Ниндидер яңа фикер бу. Һәм бик акыллы. Инженерикслар, апгрейд ясагыз. Теге катлаулы дәрәҗәне үтәрмен дә, сезгә кушылырмын. Смарт апгрейд ясарбыз. Селкенмәгез. Хәзер сезнең иске күбәс скафандрыгызны кисәм. Ай, сеңелкәш, рәхмәт. Тик миңа иске тышлыкта да бик әйбәт әле. Мин киттем. Хуш. Кая китте ул? Пациентны тотыга! Шаптык! Экстрим! Ага, әйе, сулга. Бу уенны һич үтеп булмай. Вакытында сикерергә генә кирәк. Таулар өстеннән. Нәрсә? Җибәрегез мине! Мин кире уйладым! Җибәрегез мине! Сулгарак. Хәзер уңгарак. Экстрим! Реакцияңны күректер, Тимми. Булдырдың. Сулга, сикереш, сулга. Хәзер уңга. Тукта. Җиңелдең. Бу уенны үтү мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Минем икенче исемем. Кая үзем уйныйм. Беренче үтүче булырмын. Экстрим! Җиңелле бу. Нәк Эвересттагы кебек. Менә финал гына калды. Җиңелдем. Әйттем бит мин. Катлаулы дәрәҗә. Үтеп булмый торган дияр идем. Мин аны үтәргә тиеш. Телефон дус, син шыпшын экстремал икәнсең. Баш инженер, синең чират. Үтеп булмый торган дәрәҗә. Һәм шыпшын экстремал. Мин сәяхәтче мобиль телефон. Күрмәгәнем калмады. Кая уйныйм әле? Беренче үтүче булырмын. Телефон, син шыпшын экстремал икәнсең. Телефон, мин беләм. Сине алда яңа үрләр яуларлы катлаулы дәрәҗәләр көтә. Музыка! Компьютер уеннары уйнасаң шул була. Бии башлыйсың.
Тамғабызны қояр уақыт. Апгрейдланды! Ничек? Ойнайбызмы? Менә шәт! Тау башларыннан экстремаль узыш! Яңа компьютер үрләрен яулау. Рәхмәт Тиме. Ойынны башлыйбыз. Беришмәс беренче булып үтүче. О! Котлаулы! Ой! Тагын җиңелдеңме? Кая бир әле джойстигыңны? Хәзер эшкә осталар керешә. Моның җиңелрәге юкмы соң? Экстрим! Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.